Сәлам достар, хәзер мин күрһәтәм ничек һатып алырга була төрле тәңкәләрне. Мона шулай Казахстан ултык банкы бар. У Казахстан Республикаһының центральный банк, централ банкы. И бұл сайтта бик күп кызык нимә бар. Казах телдә, урысча, инглиз телдә бар. Һәм монда бар алтын хаталар. Мына алтын хаталар. Мин анда алтынды хатып алмадым, шуңа әйтергә алмаям. Ул ысынлап та юкмы, Рәсәйгә почта аша яхшы киләме, юкмы, хакы ниндәй. Ну, ул таможенный поштаны булырга тиеш түгел. Шуңа бер нәмә дә әйтергә алмаям алтын турында. Һәм монда кызык кына тәңкәләр хаталар. Көмештән, алтындан һәм төрле икенче тәңкәләр. Әйдәгез, мин сезгә күрсәтәм. Ниндәй монда бар тәңкәләр? Мәсәлән, шулай. Бик күп төрле тәңкәләр. Әйдәгез, караек алтындан тәңкәләрдә бер ничәне күрсәтермен сезгә. Алтын тәңкәләр, монеталар. Шулай монеталар. Висмә язылган, монда казах телдә. Әйдәгез, урыс телде куяйык. Урысча яхшырак була, чөнки мин үкенечкә каршы башкортча насар сөйләшәм. Казахча сөйләшмәйм. Ну, әдрәк кенә аңлаям, мин шулай уйлыйм. Ну, урысча яхшырак була, чөнки мин үкенечкә каршы хәзер укыйм гына. Шуңа башкортча яхшы сөйләшмәйм. Моны төрле тәңкәләр, алтындан һәм башкалар. Әгәр караек монда хайвандарды. Мына хайвандар. Висмә язылган, ниндәй хакы, ниндәй тираж. Һәм мин ышанам, улар яхшылап кына Рәсәйгә киләләр. Монда бар Сүйенбай, Курмангазы, Шокан, Абай һәм төрле икенче кызык бик яхшы казах кешеләр. Бик күп, бик кызык тәңкәләр. Һәм мин бер ничәне хайваным һәм хатып алырга теләйм. Әйдәгез, күрсәтәм, нимәне мин хатып алырга теләйм. Монда бар корзина, минем корзина. Һәм монда барырга кирәк, перейти в корзину дигән. Шулай монеталарды мин хатып алырга теләйм. Шокан, Абай, Богомол һәм икенчеләр. Хәзер мин әйтәм, нишләп мин аларны хатып алырга теләйм. Һәм ничек вообще. Ну, әйдәгез, бу монеталарга караек беренчедән. Монда бар история заказов. Әйдәгез, караек, Шокан. Бу монета Шокан. Шокан Валиханов дигән. Алтындан уның проба башкортча була, хәзер әйтәм, келәймә. Бу тәңкәнең келәймә 999. Ул аңлата 1000-дән 999 өлеше ул алтын була, бу тәңкәлә. Уның авырлыгы 7 грамм һәм 78 грамм. Уның тиражы бик әз генә, 1000 штук. Ошо монетаның 4000 штук, бу монетаның 1000 штук һәм Абай монетаның 1000 штук. Шуңа мин әдрәк кенә караным һәм мин уйлыйм, Сүйенбайдың 4000 штук. Мине яхшырак була бу монетаны, бу тәңкәне хатып алырга, Шокан һәм Абай. Шуңа ошо ике тәңкәне мин хатып алырмын. Алтындан Шокан, Абай. Мыналар. Шокан һәм Абай. Һәм бер ничә көмештән эшләнгән тәңкәләрне хатып алырмын. Әйдәгез, күрсәтәм, көмештән эшләнгән тәңкәләрне. Улар бик матур. Мәсәлән, шулай. Ошо 50 000 тәңгә алтындан эшләнгән
нисек әйтергә, 1 килограмм алтын монетаны мин хатап алырга теләйм, әмма ләкин минем шулай күп акча юк, шуга мин бу тәңкәне хатап алырга алмайм өкенечкә каршы. Һәм ул хаталмайды. Монда күрәһегез, монда хатап алырга дигән кнопка юк. Әмма ләкин ошо 500 тәңгә хатап алырга була. Шуга мин уны хатап алам. Уның тиражы 5000 штук. У 1 унция, 31 һәм 1 грамм. Уның авырлыгы көмештән эшләнгән. Менә ул шулай тәңкә. Тагы мин хатап алырмын богомол дигән тәңкәне. Әйдәгез уны карыйк. Казах телдә ул була Давид, шулай гынак. Мына богомол. Мына монда басарга була һәм хатап алырга уны була. Менә охшай, бик матур эшләнгән тәңкә Давид. Богомол казах телдә була Давид. Шуга мин уны хатап алырмын. Уның тиражы 5000 штук. Мына минем Excel'дә да ул язылган. Мына тираж 5000 штук. Һәм әйдәгез карыйк, тагы ниндәй тәңкәне хатап алырга мин теләйм. Так, монда түгел. Әйдәк кире барайык монда. История заказов дигән урыс әйтмешләй. Шүрәле. Шүрәле бик кызык тәңкә. Карагыз, Шүрәле. Башкорт әкиятләре бар Шүрәле турында. Казахтар арасында да шулай әкият бар Шүрәле. Бу тәңкәнең тиражы 4000 штук һәм мин бу тәңкәне хатап алырга теләйм. Һәм бар шулай кызык Ходжа Насреддин турында. Монда, бауырсак, колобок бар. Мин уны хатап алмайм, чөнки акча етмәй. Мына ошоны Ходжа Насреддин дигән тәңкәне хатап алырмын. Тагын монда кызык кына шулай тәңкә бар. Культигин дигән. Культигин турында монда күп нимә язылган. У урысса әйтмешләй выдающийся военачальник тюркского народа, винивший множество кочевых этносов дип язылган. Мына ошо елларда яшәгән. Мына шулай кызык кына тәңкә. Күрәһегез, ул прямоугольный форма. Шуга менә ул бик охшаны һәм ошо тәңкәне мин хатап алырмын. Уның тиражы 5000 штук һәм 1 унция уның авырлыгы көмештән эшләнгән. Көмештән киләймә 925 киләймә. Һәм тагын мин хатап алырмын моны подвеска дигән. Бик матур, карагыз, бик матур, монда бик матур герб Казахстандан. Монда ул алтын түгел, әлбәттә, ул көмештән, но моны ошо хары төстән эшләнгән бик матур. В общем, мин белмәйм нисек грамматически дөрес әйтергә башкортса, үкенечкә каршы. Әмма ләкин әйтәм, бу әйдәгез шулай күрәтәм хәлгә. Бу мына бик матур. Менә иң охшаган тәңкәләрдән арасында ошо бик охшаган тәңкә. Ошо көмештән эшләнгән тәңкә 1 унция, 31 һәм 1 грамм көмеш, 925 проба. Мына уны хатап алырга була. Уны хаталар хәзер әйтәм 2237 сумга. Шулай хакы. Бүгенге көнгә. Әйдәгез кире барайык. Шулай 7% куяйык та. Так, тазы дигән кызык тәңкә. Мына тазы. Ошолай тәңкәне хатап алырмын. Көмештән әлбәттә эшләнгән. Бик матур
эттер. Улар турында монда язылган. Казахские борзые. Тазы. Казахские борзые. Вообще, бик матур казахтар, афариндар, бик матур тәңкәләрдә эшләйләр. Һәм мин уйлыйм, улардан тәңкәләрдә хатап алырга кирәк. Анда берниндәй таможенный пошлина юк, НДС юк. Россия банктарга килгәч, анда төрле инвестиционный тәңкәләрдә хатап алырга була кыйбатырак.